Габдулла Тукай, Мияу Бике. Йокы. Ул аякларга башын куйган да йоклый. Төш күрә. Төштә дә тычкан. Күсе халкы белән ул эш күрә. Бер күсе йөгерә, имеш тә бу куган төсле була. Һәм куып җиткәндә муеныннан буган төсле була. Читтәрәк күчтертисе, шыпшыклар аулыйлар, имеш. Өй түбәсендә җыелганнар, мыраулыйлар, имеш. Һич кәефне юк булышы, эт тә куркытмый өреп. Бик тынычлык. Тик ята ул, төрле тәмле төш күрә.